Исәннәрмесез, хөрмәтле моң яратучы, милли музыка уен коралларының тавышын яратучы тамашачыларыбыз. Без бүген моң сандыгы сәхифәсендә яңадан Сырнай темасына кагалырбыз. Без беләбез, Сырнайда төрле музыкантлар уйный, татарларына түгел, башка милләт музыкантлары да уйный. Идел буе халыклары уйный, руслар уйный, русларда ул жалейка дип атала. Шулай ук төрле осталар. Ул музыка уен кораллары кыяфәтенә караганда, тышына караганда бер-берсенә бик нык охшаганнар. Әйдәгез, берәм уен коралларын таныштырып китәм, һәм шулай ук кем ясаган икән дә сөйләрмен, аңлатып бирәмен. Без Ашхабад шәһәренә риваять төркеме белән барганда анда очраттык шундый озын кыяк үсемлекләр. Мин хыялланганым, Казанга кайтып шундый бер материалдан уен коралын ясарга дип. Кайттым, безнең Казан елгасы буенда шундый ук үсемлекләр үсеп утыра. Менә шундый үсемлектән ясарга була шундый камыллар. Ул узган сәхифәләрдә мин таныштырган идем. Менә бу камыл, ул шулык Сырнай. Ничендегендә, чөнки тавыш чыгару принцибы шулай ук. Монда күрәсеме тел кителгән, тел ярдәмендә тавыш чыгарга була. Тавышын күрсәтим. Шундый тыңкыш, яңгыраулы тавышы бит бу уен коралының. Камыл дәвам итәбез. Безнең остабыз бар, Ринат әфәнде Шарипов. Ул курайлар ясый, күпчелек ул агач материал белән эшитә, һәм менә шундый сырнайлар да ясый. Әле моның беренче эксперименталь уен коралы. Күрәсезме? Бу өлеше, тавышны көчәйтә торган өлеше ясалынган кайын тузыннан. Төп өлеше агачтан ясалынган, тавыш чыгару өлеше шулай ук тел ярдәмендә ясалына. Киләчәктә дә, киләчәк сәхифәләрдә бу уен коралында Алла берсә уйнап күрсәтермен. Дәвам итәбез. Мин әйткәнемчә, сырнайларны жалейка итеп беләләр инде урыс халкы. Алар да ясыйлар, бик матур профессиональ уен кораллар. Менә бу уен коралы кайтты безгә Псков шәһәреннән Алексей исемле. Ул ясый безгә менә шундый сырнайларны, жалейкалары, тавышын чыгарып күрсәтим. Ашымы тавышы бик әйбәт яңгыраулы тавышы. Урамда уйнавы мондый уен коралы белән бик рәхәт. Дәвам итәбез. Менә бу уен коралы безнең татар остасы Мөдәрис әфәнде ясый. Мөдәрис әфәнде чын мәгънәсендә татар җанлы, милли музыка уен коралларында битараф булмаган музыкант оста. Бу уен коралының өлеше мөгездән шулай ясалынган, агачтан һәм дә төрле пластмасс материаллардан. Киләсе тапшыруларда әле уйнап күрсәтербез шушы уен коралларында. Безнең музыкантлар уйныйлар шушы Мөдәрис абый ясаган музыка уен коралларында. Дәвам итәбез. Һәм дә инде тукталасым килә минем Сырнайга. Бу Сырнай, менә бу Сырнайның авторы Таһир абый, Таһир әфәнде. Гомумән Таһир әфәнде бик нык оста шәхесебез. Ул Сырнай гына түгел, ул гөслә дә ясый, думбра да, кубыз да, җәяләр дә һәм башка бик күп уен коралларын ясаучы оста. Тимер белән дә эшитә, агач белән дә эшитә. Менә әйтәсем килә, бу шәхесләргә аерым игътибар кирәк. Гомумән дәүләт ярдәме. Чөнки алар үзләренең осталыгын безнең шәкертләргә тапшырып калдырырга тиеш. Аларның кадерен белергә кирәк. Бу Сырнайда да минем уйнаган булды. Башка сәхифәләрдә, киләсе сәхифәләрдә Алла берсә таныштырырмын, уйнарбыз уен коралын. Бездә бүген яңадан кунакта Илнар Сафин. Бергәләп без Сырнай тавышын ишетербез. Әйдәгез, тыңлап китик.
Рәхмәт, Илнар. Ничек тамашачыларыбыз сезгә ошадымы Сырнай тавышы? Бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашуларга кадәр исән сау булыгыз.